Бөтен район халкын, бөтен районыбыз төзүчеләрен профессиональ бәйрәм төзүчеләр көне белән чын күңелдән котлыйм. Исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Тормыш барганда ул төзелеш бервакытта тукталмаячак. Яңа объектлар сафка баса, искеләре яңартыла. Шунсыз тормышны күз алдына да китереп булмый. Төзүчеләребез ел саен миллиард сумнан артыграк капиталь салым үзләштерәләр. Бу авыл районнары өчен бәләкәй, кечкенә объем түгел, зур объем, дөресен әйтергә кирәк. Бик күп зур юллар төзелә. Быелгысы елда да безнең юллар буенча 600 миллион сумнан артыграк капиталь салым үзләштереләчәк. Менә без бүген бәйрәм тантанасында Искәлем, Яңалым арасындагы 6 километрга якын бер яңа төзелгән асфальт юлны файдалануга тапшыру тантанасында катнаштык. Шулай ук әле без быел Чат авылын асфальт юл белән тоташтырачакбыз, Капкаен-Төбә, Шәбезбаш арасын асфальт юл белән тоташтырачакбыз. Шулай ук Усын авылын без асфальт юл белән тоташтыру тантанасында катнашасыбыз бар. Шуңа әйтәсем килә, ул безнең өчен бик зур шатлык. Районыбызда безнең 87 авыл булса, шуның өч-дүрт авылы гына бүгенге көндә безнең асфальт юл белән тоташмаган. Ләкин әле эшләсе эшләребез бик күп безнең. Шул ук Ямалдан алып Тацуксу, Күҗәкә, Урьяды, Түке авылларын безнең асфальт юл белән тоташтырып тоташтырасыбыз бар. Иң зур, иң беренче планга куеп эшләсе һәм район үзәгендә әле безнең урамнарның бик күбесен асфальт юллар белән эшләп бетерәсебез бар. Шуңа күрә әйтәсем килә, эш дәвам итә һәм иң мөһиме, төзүчеләребезгә рәхмәт әйтәсем килә, бик сыйфатлы, бик матур итеп үз эшләрен башкаралар, башкардылар. Әйтәм бит, элек мондый юлларны без Европа илләрендә генә күрә торган идек. Шуңа күрә Искәлем, Яңалым арасы, Тәкыя апа әйткәндәй, йомырка тәгәрәтерлек дәрәҗәдә эшләнгән бүгенге көндә. Бәйрәм белән, исән-имин булыйк, бергә яңа объектларны киләчәктә дә ачарга язсын.